Яз җитү белән умартачылар өчен иң актив чор башлана. Быел әлеге өлкәдә зыян күрмәс өчен нәрсәләр эшләнә? Умартачылык законы үз нәтиҗәсен бирә алырмы? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Чыннан да узган елларда югалтулар бик зур булды. Һәм инде без студиядә дә, шулай онлайн форматта да күп аралашкан идек әлеге мәсьәлә буенча. Быел нәрсәләргә әзерләнергә кирәк икән? Марат әфәнде, сездән башлыйк. Закон безнең 30 декабрьдә подписатель безнең президент белән июнь ахырында безнең керә законный силага керә. Но анарга карап безнең без көтәбез именно ветеринарный правилар буенча, потому что көз көне безнең бөтен Россия буенча ул ебәрелгән иде обсуждениегә. Күп умарчалар безнең совместно даже республикадан предложениялар китте, бөтен Россиядан ул проектны отклонять иттеләр. Ебәрделәр на доработку. Димәк, әле үзгәрешләр керергә тиеш, аның турында аерым сөйләшербез. Умартачылар белән дә аралашыйк, безнең студияда умартачылар бар. Шәүкәт әфәнде, менә ниндирәк проблемалар борчый? Әйтәләр бит инде арбаны җәйдән чыганыштан әзерләргә кирәк дип. Менә хәзерге этапта нәрсәләр эшләргә кирәк һәм узган очрашулардан соң ниндир алга китеш булдымы? Билгеле, умартачылар инде без хәзер яз җитә, кояш җылыта башлады бит. Тизрәк язны сагынабыз, эшебезне сагындык, үзебезнең кортларыбызны сагындык. Һәм шулай да без зур борчылу белән көтәбез менә бу язны. Чөнки узган елгы хатирәләр һаман истә, бик күп умарта кортлар үлде. Кыш көнендә менә үлемнәр зур булыр дип торалар быел, авыр кышлыйлар. Шуның өчен инде без бит инде билгеле сәбәпләр аркасында менә билгеле бер надзор органы булмады бит. Ул закон кабул ителде хәзер безгә Россельхознадзор дип бит. Улар июль башыннан гына үз өстенә җаваплылыкны ала. Шуңынча тагын менә шул җавапсызлык чоры бит. Ул июль башында әле качан ала да качан эшли башлый. Эшкә кереп китеп булмый. Шуның өчен менә ул зур борчылу. Без инде әзерләнәбез. Авыл хуҗалыгы министрлыгында очрашу булды. Без анда дорожный карта битендә бит юл планы төзедек. Беренче инде менә хәзер районнарда безнең очрашулар бар. Аллага шөкер, менә Марат Марс улай бит инде ул сүзендә торды. Районнарга үзенең күрсәтмәсен бирде. Бәйгесе көндә менә 4-5 районда инде безне чакыралар. Шундый тыгыз элемтә китте. Марат Марс килгәннән бирле бит бергә эшлибез. Бүлешер нәрсә юк. Уртак бурычлар. Шуның өчен Һәм узган тапшыруда без төп мәсьәлә шуңа тукталган идек, бергә урталыкта сөйләшеп эшләргә кирәк дип. Һәм авылланулар турында да әле бу тапшыру дәвамында әлеге темага тукталабыз. Камил әфәнде, чыннан да моңа кадәр күтәрелгән мәсьәләләр алар хәл ителә башладымы? Без бит инде беренче тапкыр гына очрашмыйбыз. Һәм күп сөйләштек шул ук авыл турында да, мәсәлән, шул ук оешмалар турында да, аерым умартачылар зыян күрә ахыр чиктә дип тә әйттек. Менә чыннан да бүген Экрен булса да алга бару сизеләме? Әлбәттә, бераз булса да сизелә, чөнки мин әле хәтерлим берничә ел моннан элек таяну ноктасында шундый тапшыру булган иде, һәм ел сайын диярлек без бер үк тырмага абынабыз. Халык арасында аңлату эшләре алып бару, авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм башка оешмаларның бергәләшеп менә шундый киңәшләшеп эшли башлауы сизелә. Әмма ләкин әйткәнемчә, кызганычка каршы авыл хуҗалыгында бит инде күп кенә үсемлекләр, алар агулаусыз, химикатларсыз, үзегез беләсез, уңышка ирешеп булмый. Татарстан ул Россия күләмендә иң алдынгы республикаларның берсе. Шуңа күрә бездә әйтик, менә агуларның да күп төрлесе файдаланыла. Бигрәк тә менә фермер хуҗалыклары бит инде алар умартачылык авылда бит төрле умарта хуҗалыклары бар, шәхси хуҗалыкларда умарталар бар. Һәм башка урман тирәсендә аланлыкларда кызганычка каршы менә фермер хуҗалыкларында да бу сизелә. Агуның иң арзанлысын алырга тырышып, арзанлырагын алырга тырышып, бездә һәм дә үзара теге аңлашылмаучанлык или элемтә җитмәү аркасында, җитеп бетмәү аркасында ел сайын бездә кортлар бу чорда күпләп үлә. Әмма ләкин шунысында онытырга ярамый, бал кортлары алар безнең кем әйткәнди авыл хуҗалыгында күп файдалы нәтиҗәләргә ирешергә мөмкинлек бирә. Һәм ул менә нинди генә яктан алсаң да, авылга беренче авылда бигрәк тә эш тә бирә ул.
hem de din yağından alsak da in gajayip bu bitinde bal kurtları gajayip ul nindidir bir teki Xudaydan birilgen seletleri arkasında yıl sayın teki onlarını ötürü, onlarını ayanışı neticelerge gidiyor uzu zorguna. Tabiat boyluğu şundan da. Şuna göre bik saq işlerge hem bu yıl indi uzgan yıllardaki yalgışlarını kabatlamışı hem de umartaşılarını bu nige andi ayanış günge kaldırmışı. Vildan Efendi, indirek yönelişte şolu barıldı. Hem ilimte var mı? Kamil Efendi etkençe, mına bitti. İlimte bulmaudan kileydi köpküne problemler. Anlaşılı bitmeydir. Hazır bitinde türlü hatta bizim söyleştik bunda türkümler buldurulup, oldan kim koyda nişik işliysin, nişigrek iş boşkarılası haber itilip, mına bu kurtlarının ölümünden kutkaru bulurga tiyiş idi. Hazır bu yılını anday problemi tuvaşak mı tağın? Ümitler zor, mınday hal kabatlanmaz diken. Çünkü 19. yılda bik zor ağılanı küzetildi. Уже uzan yılının neticesinde umartaçılar birleşip, kömekleşip, birgelep firmerlar bilen, avul hujalığı yetekçiler bilen birgelep, ortak til taup agronomlar bilen kileşip birge işlev neticesinde uzan yıl bu ağılaular köpke kim buldu. Şulay da umartaçılarını sağa sokma, tegi pravilalarını, sanpin pravilaların sağa sokma sokmayan işlevçiler tabılıp durdu. Şu an göre uzan yılda andı şıraklar buldu. Hazır indi ümitlenemiz bu yıl tağında bir gerek birleşip, bu yılışlar da uza. Burundaki yetekçiler bilen de işleybiz. Bunda dürüstünde birgelep kömekleşip işlev kerektir. Çünkü anlauımşa bu problemi turunda öyrengende şulay yok bir fikir kildi. Zakon hem sistema öyle tuğulsınca ol nişidir kamilleşmegen deyip. İdris Efendi, sikilişesiz melek fikir ben. Çünkü hazır eğer de biz alabız iken umartaşlarına alar bari bir ümitlene, yokşuğa ümitlene, lakin şınlıkta mene tikşiru yağından bulsun ol, işlev yağından tertip urnaşkan mı? Hem şuluk zakonunu öyle kütüp turu, anın turmuşka aşırılığına kütü kerek mi bu işrakta? Şaytan gına ümitsiz. Birdem işlev, birdem bulganda bizim sistema deyimiz bitindi. Operativnost degene bir var. Eğer de biz onu yaşırıp gelsek ölümne birinciden, anlasın faşitü kerek. 2011 yılda bizde Rusya Kumnazbur'da var ya bir bülükçe, agrokimikatlar, pestisitlar, girbisitlar bilen işitü. O vakitte bize cinglerege. 11 yıldan alıp bugünkü günge kadar, ol bizde ol bülükçe yok. Anı bizden aldılar, bizde ilişkine kaldı. Biz bugün avrularını, umartaların avrularının, ninde avruları var, onların tekşirge mümkünlüğümüz var. Anlasın, devalov, preparatlar diye biz indi, veterinari ülkesinde kullanılan. Çünkü özünüz biləsiz, immunitet düşe, nidegine kişili antibiyotikler kullanıyor. Şu şey evlerde üzerine göre umartanı aslabivat itayindi, o küçüzlerine. Anlasın, benim de kuşulam, bizim iptaşlarının etken sözlerine, şu evliler, ağırlarını koydan kilgen, kim alıp kaçkan, tilesen indi, Kitay'dan diyen, bitinde köpçülük bizim preparatlar var, alar bir küçülüğü, anın sertifikatı yok, anın deklarasyası yok, anın bizim taleplerge karata, bizim veterinari, sanitari taleplerine karata alar, dürüstüğüne etkende turu kilmeyi, konsentrasiyalar yukarı, hem başka. Şulayık bizde, eğer olsak, Tataristan boyunca söylemin demin, bugünkünde ölüm başlangıçında, şunday sertifikatsiyeli, lisensiyeli, umarta kırtları için laboraturi yok. Tekşirүү işleri bara mı? Bu siz aytdığınız sıfatların, indidir, ışsızlığı preparatlar buluyor. Tekşirүү bizde bara, bizim plan var yılda, yıl enesinde, sıngı yıllarda былтыр, 3 yıl, dürüstün etkende umarta kırtlarının produksiyası biz indi balını alabız. Balını Moskva laboratoriyalarına jiberemiz, bizde tekşiremiz, bizim var Rudin oramında laboratoriya, o indi tümen 6 ülkede hizmet ko'rsatan ülkege bir iki güne ışırak terkeldi.
Бу Һәм барлыкны чагылдырам икән. Без әлегрәк шулай ук сөйләшәйдек. Менә киләчәктә шул умартачылык эшчәнлеге онытыла барыр, югала барыр дип, ләкин күреп торабыз, яшьләр дә тартыла әлеге эшкә. Алмас, менә үзең турында сөйләп китсәң инде, ни өчен әлеге юнәлешне сойларга булдың син? Исәмсез, мин менә Муслим районыннан, минем бабам Муслим районыннан, мин үзем Чаллыда яшәйм, Казанда укыйм инде. 6 яшьтән менә 1 умарта бүләк иткән ул миңа, и шул 6 яшьтән башлап мин умартага тартылдым. 13 яшьтә Ялкын журналында минем турында язганнар, 18 яшьтә инде мин иң яшь умартачыларның берсе дип тоже гәзиттә чыккан. Мин бәләкәй чактан тартылгачтым, мин ул кортларсыз инде яшәүемне нитәм, күз алдына китерә алмыйм. Гаиләдән киләм бу синең, менә кайдан килә? Гаиләдән килә, мин бабам башлаган, без менә семьяда бөтен кеше умартачылыкка причастен инде, ул эшләтен эшли, и менә шулай эшлибез. Үзем мин юрфакта укыйм, и менә РООда без инде юриспруденция буенча умартачыларга юридик ярдәм нитергә күрсәтү ягы буенча эшлибез. Менә үзең ниндер проблемаларны күрдеңме? Авырмы ул гомумән эшчәнлекне алып барырга? Ул бит инде җиңел эш түгел. Умарта инде ул авыр эш, но яратсаң ул авырлыкка сизелми дип әйтәм. И менә быел инде узган елның, точнее, безнең бик зур проблема булды инде, ул обработкалар тоже. Безнең районда Август Муслим дигән компания эшли, ул инде бик алдынгы пестицидлар белән кулланыла. Без бик курыктык инде, менә Шәүкәт абыйга чыккан идек бу вопрос белән. Җавап таба алдыгызмы? Җавап таба алдык. Без нигә килешлеккә килдек, менә безнең кортлар агыламыйча калды. Умартачылыкны гомумән саклап булырмы һәм проблемалардан ничек котларга? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы. Без бүген умартачылык турында сөйләшәбез һәм 2019 ел нәтиҗәләре буенча республикада ялгышмасам 10-нчы балкорты үлгән иде. Узган ел ничегрәк булды? Пандемия дип әйттек. Ситуация кабатланмадымы? Шәүкәт әфәнде, менә сезнең аралашасыз бит инде шулай умартачылар белән. Бу 2 ел içinde 20 меңгә якын баш я умарта ясындагы умарталар үлде инде. Бу бик зур сан. Узган ел шуның 1000 Тәтеш районында гына булды шул үлем китүнең. Саба районында һәм Тукай районнар зур үлемнәр булды. Менә бу Тәтеш районын аерым итеп китәсе килә, монда Нива дигән агрофирма, ул 2 ел рәттән агулый менә шул кыртларны. Монда инде авыл халкы президентка да язганнар, авыл хуҗалыгы министрлыгына язганнар, төрле службаларга язганнар, әмма ләкин отпискалар гына алдык диләр. Һәм менә узган ел яңадан шул нәрсә кабатланды. Инде без ул көн шундый кем булды, без авыл хуҗалыгы министрлыгыннан Марат Азатовтан киңәшмәгә чыккан инде, шундый шат күңел белән чыккан инде шундый конкретный адымнар ясарга, уйларга чыккан инде булдырмас өчен. Һәм шул көнне кайтканда шундый хәбәр килде, Тәтештә шундый нәрсә булган дип. Шул көнне инде Марат Азатович безнең белән бер төркем төзеде WhatsApp'та, анда 5 кеше шул WhatsApp'ка яздык, ул хәбәрне алды да, хәбәр берде, бүген комиссия чыгачак Тәтеш районында. Менә шундый тыгыз элемтәгә килгән идек. Эшләп булдымы? Эшләп булды инде, но әмма ләкин бит инде югалтулар зур булды. Идрис әфәнде, нәрсә җавап бирер икән? Тәтеш районы буенча безгә беренчеләрнең булып безгә хәбәр килде. Минем анда Буа районында, Буада инде безнең сотрудниклар бар, инспекторлар, алар чыктылар, комиссия төзелде, пробалар алынды. Монда тагын бер әйберне унутырга кирәк түгел. Бу проб алган вакытта анда инде үлгән кортлар, аннары үсемлекне, аның продукциясе балын һәм бүтән әйберне вакытында эшләргә кирәк. Тиешенчә китереп җиткергә. Эшләп буламы вакытында? Ул була. Һәм ниндирәк нәтиҗәләр булды менә бу тикшерүләрдә? Ну, нәтиҗәләр анда действительно чыкты ул. Анда агулаганнар, менә шушы Нива хуҗалыгы, аның җитәкчесе, аннан соң ничек торалар бергә уртага салып инде сөйләшеп, күпмедер өлешчә югалтылган күпмедер суммада акчаны алар кайтарырга тиешләр иде. Анда судка җитте ул. Кайтару булдымы һәм ничегрәк шишелде бу? Монда бит инде акча булса да әле умарталарны кайтарып булмый. Юк, менә монда кайтару мәсьәләсе бик кызык мәсьәлә ул. 19-нчы елны бездә бит инде бик күп умарта үлде бит. Аны официаль инде 5000 баш диләр, без инде 20 меңгә якын садык. Бүгенге көндә официаль статистика юк. Статистика бармы бер службада.
саныйлар, әгәр дөрес иттереп кемдер жалоба биреп артына йөрик, аны саныйлар. Әгәр килмәде икән, сине санамыйлар. Менә шундый нәрсә бар. Һәм узган елда бит инде булды, тәтештә иң зурсы булды. Бүгенге көндә бернинди чыгымнар капланмаган. Birinci kişi sudka verdi, sudunu biz oturduk. Çünkü buna kızgançlığa karşı spesialistler dürüst ittirip almaganlar kağızlarını kerekli yaza bilmeyenler. Niye için dürüst olmaganlar? Nerede de sebebi, nerede de bana? Prova algan jirge belli bilmeyenler koyan algan iken görsetilmegen akıtlarda. Konkretni urni tiyişince saati minutuna hatli. Anan dürüst itip alıp vakitinde bir tiz arada getirip jitkirүү. Anasın tağın bir talep Gerek nindi preparat bilen, nindi himikat bilen işkartılgan üsümlükler. Bik zor ahemiyeti imedi. 50% netice, eğer bilsen, anın действующий вещество diye bizden uğraş etkende. Bugün мәгълүмат чорында яшибез дип әйтү. Камил әфәнде, монда бит инде менә шул WhatsApp төркемендә тиз арада оператив рәвештә эшләү, монда ничегрәк хәл итәргә була? Һәм менә бүген элек авыр тоелган проблемаларында тиз арада хәл итү мөмкинлеге бардыр бит инде. Mümkünlük var. Әмма ләкин кызганычка каршы юридик яктан безнең умартачылар да һәм авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре дә һәр вакытта да тиешле документацияларны вакытында әзерләп өлгерә алмау сәбәпле судларда оттыралар. Менә мин күзәтеп киләм, 19-нчы елда да булды андый судлар, узган елда булды. Кызганычка каршы гаеплеләрнең ник берсе конкрет җәза алсын, аны менә республик күләмендә мисал иттереп китерерлек андый әйбер юк. Бу biz контроль органнары тарафыннан da nindidir bir tege yumuşaklık diye aytayım күрсәтелә. Кызганычка каршы инвесторлар да шунардан файдаланып кала. Фермер хуҗалыклары мәсәлән умартачылар белән урыннарда ниндидер теге килешү нигезендә эш алып баралар, әмма ләкин шулык теге очкычлардан сиптерелгән агулар һәр вакытта да җил бит кайсы яктан искәнен алар гел исәпкә дә алып тормый. Кызганычка каршы умартачылар һаман да зыян күрә, гаеплеләр, конкрет гаеплеләр ничектер теге җәзасыз кала. Быел да шул хәл кабатланмасын өчен алдан ук кисәтү һәм ниндидер бер теге конкрет чараларын һәм таләпчәнлекне арттыру кирәк контроль органнары тарафыннан. Әгәр шулай булмаса, ул шулай тагын да дәвам итәчәк һәм умартачылар зыян күрәчәк. Һәм карта булдыру да бар иде. Марат әфәнде, ничегрәк алып барыла? Монда умарта паспортлары дип әйттек без. Менә бу эшчәнлектә алга китеш бармы? Біз 20-нче елда тоже алып бардык ул вопросны, паспортизация дигәнне. Но бик ул халык умартачы бик уларга бармый. Ни өчен? Налог түләнә дип шундый вопрос. Умартачылардан сорыйк, Вилдан әфәнде, килешәсезме? Монда проблема нәкъ умартачылардамы? Мишуллактан мондый проблема бар, Марат дөрес әйтә. Умартачылар куркып торалар инде, безгә налог салалар, күрсәтәселәр килми. Монда белмим, куркырлык урын күрмим инде мин. Ну шул вакытта инде комиссиялар төзелә, ну комиссия членнары да конкретный ничек эшләргә тәртипләрен белеп бетермиләр. Менә шуңар күрә конкретный по пунктам язырга кирәк һәр нәрсәне, һәр нине. Хәер теге байлар, зур фермерлар алар, агрохолдинглар алар возможностьлары бар, юристлар нанимают. Есть причины табалар, чтобы отклониться от уплаты, чтобы не возместить. Идрис әфәнде, шунда кагаз эшенә барып тоташамы бу? Һәм монда бихәсләр булдырмаска да буладыр бит инде, тырышып карасаң. Кагаз эше дә беренче чиратта мин кушылам умартачыга. Чөнки ул инде ул ниләр белән беренче мәртәбә түгел, аның тәҗрибәсе зур дип әйтәсе килә. Кагаздан гына түгел. Холдингларда, аларда юристлар активны. Алар башлаган эшне тәмамлыйлар, ахырына җиткерәләр. Бүген фирма бер үзе анарга әллә умарта белән шөгыльләнергә, әллә аны дәваларга, әллә аның продукциясын урнаштырырга. Шуңа күрә ул үзе кара-каршы шул проблеманы басып кала. Один на один урысча әйткәндә. Бу әйберләрдә. И күпчелек вакытта түземлеге бетә дигән кебек әйтәләр дә, теге кагаз кирәк, бу кагаз. Да, һәрбер кагазны, документны үз вакытында әзерләү кирәк. Димәк, дөрес буламы, дөрес түгелме? Бу очракта дөреслек агрохолдинглар ягында була түгелме? Бүгенге көндә иң зур безнең кимчелегез дип әйтергә кирәк. Менә алар дип әйтә булмый инде. Алар өстендә контроль булмады әле бит. Ветеринарный службалар чыга иде. Дөрес иттереп
kerakli qog'ozlarni yoza bilmaylar. Mana bütün problema shunda bo'lgisi ekanda. Zey rayonunda evet bo'ldi. Endi Следственный komitет shug'ullana. Chunki sudga jiberilmaymiz. Qog'ozlar yetib bitmay. Tatish rayonida mana shu basuga borganlar, olganlar, o'simliklarni yozganlar oldik deb, qo'yan olgan, yozmaganlar, qo'yan olgan, yozmaganlar. Sud ayta qo'yan oldirsiz siz mana bunday. Delil yok, doказать bulmay. Но bo'lgisi ekanda endi yo'li bor. Allohga shukr, hozir birinchidan chitdan advokat yolladik Moskvadan evet. Umartachilarni jeb 130 ming akcha jedik advokatkagina. Endi bu dokumentlarni rasmiylashtirib bitirgan kerak yo'llarni. Tatish masalasi bo'yicha biz Moskva xalq boramiz evet. No o'zimizning yoqlachakmiz umartachilarga. Kamil efendi, umartachilar yurist bo'lgan tiyishmi bu ishroqda? Ular mana huquqlarini bilmaydilar. Har kishi bitini bilib bitira olmaydi. Men bugungi kunda bütün ma'lumotlarni ul tege öğrenirge tiyish. Ni için degende agar de kim aytganda ozgina tugalsizlik ketayotgan nida ziyon ko'rgan umartachi qog'ozlarni to'ldirganda qizg'anishga qarshi shundan da mana uyushmalarda, investorlarda anda biktigi azirlikli yuristlar alarga qarshi borib bo'lmay umartachi o'zigina. Shunga ko'ra bunda bor bit bizning assotsiatsiya, bor bit yuqori uyushmalar aymi. Alardan yordam kerak. Yordam kerak umartachiga punktlab mana shunday işrakta mana shunday dokumentlar mana shulay to'tirilirga tiyish. Onun elleni ağırlığı yok. Ağırlığı yok. Eğer to'tirmaysan ekan, shundan da o'ttirasың sudda. Ko'p ziyon ko'rib da aytamish. Mana 19-yilni minglarcha umarta yo'qqa chiqdi. 20-yilni da shunday hal. Ko'p ziyon ko'rib da biz agarda ziyonni mana shu yuristga to'lagan aqsha bilan yetsak, minglarcha topqir o'tishda qolar edik. Biz birgalab umartachilar birgalab ishlarga tiyish. Murat efendi, sizdan endi yordam bo'lurga mumkin bu ishroqda. Mana ular sizga murojaat etdilardir. Biz 20-yilda instruksiya razrabaydi Rossельхоз центр bilan. U bizning Minselxoz saytida o'rnashtirilgan. Bütün instruksiya boshundan olib oxirina qadar pchov narsa ishlarga tiyish, suvchi, протравы. Bütün комиссия заявление, bütün aktlar ninde в каком виде tuttururga tiyish bütün ever объясняйtilgan. Boshqarilamsın oş bu? Jiberelermi? U everni biz endi 20-yildan u ever aytdik. Butinisine bizning har rayonda bizning spetsialistlar var. Butinisine berilgan. No böyükünde Tatish rayon bo'yicha aytdik. Mana 1,5 deb biz согласны то что да minalar bilan o'zgashib turmaymiz, sporlashmaymiz, o'zgashib tugul evet. No böyükünde alarning именно pasportizatsiya bo'yicha orada 365 boshqina. Aksilar. Shavkat efendi, kelishmaysiz. 365 bosh. Bo'lay 1,5. Bu что bizning böyükünde alar sudga bersalarda anda 6 kishidan onu 1,5 bo'lay 6 kishi 365 boshqagina. Böyükünde u sudda u действительность определенный количество процент соотношения у бирала. Biz Tatish rayonuna bütün informatsiya berdik, biz sanab berdik, приблизительно bizning upravlение berdik. Ko'pmi bo'lurga tiyish, sredniy bayalarin butinisini sudga berdik informatsiya. Sudga berularining ham mana bu jazolarning qiris bo'luvi agarda sezilsa, boshqalar da bundan o'rnak etib yosamaslar edi. Eliga yolg'ishmasam, bunday ko'rinish kuzatilmish, shulaymi? Chirin yashagan o'lgan deymiz. Shuning uchun biz endi bunda g'oyiblar o'tagil. Biz tibini qilib tushirga kerak bo'lmasa. Nechik tushirga? Mana instruksiya bor yo'l. Instruksiya o'zi ishlamaydi. Evet. Instruksiya bo'yicha ishlarga tegishli kishilar bor. Ular davlat ularga akcha to'lab tura, ular shu Avul xo'jaligi ministrligida ishlaylar. Ularning har bir rayonda yurist bor, между прочим, evet. U yuristlar ishlab bizni yo'qlamasga tegishadi tegizali. Nishab Avul xo'jaligida evet, ministrligida bir oddiy o'tiranda yuristlar, nishab bizni, nishab biz uyga bola kelib bo'lgan umartachilar. Biz shu yilning kishilari bet. Biz avulni mana prezident ata, avulni saqlarga kerak deydi. Avulni bo'lgan umartachilar da saqlaydi. Evet, ular eng tirishlar, eng o'nganlar, eng bo'lganlar umartachilar. Oilalari tarbiyali, bolalar shun bilan tarbiyalar evet. Yo'llar salib da klublar tuzibgina bo'lmaydi evet. Kishini tutarga kerak. Kishi biz shu fermer ko'k bir tengdash kishilar. Mana olmaz masalasini evet. Nechik kelib chiqdi u? Bultar shiltirata bir yigit. Men dey olmazdi Shavkat aka. Men o'zimda Chirmishanda aytdim, u muslimda yarar miyatdan olmaz narsa bo'ldi. Bizni ularga jinoyat avgust firmasida. Avgust firması Kızgançka karşıda bitirerek Rossiya ko'lamida tanilgan firma. U agrokimikatlarning birinchidan o'zlari
жетештірәлер. Икенчеден инде зур җирләре бар. Һәр нишләргә кирәк? Мин Марат Марсовска чыктым. Ул әйтә, давай бергә эшлибез ди. Ул тотынды шылтыратырга авыл хуҗалыгы җитәкчеләренә бит, берсенә, икенчесенә замминистрлар чыкты. Минем мөмкинлек чыкты, инде монда районның главасына бер иптәш аша чыктык, Рамил Хамзовичка Алла рәхмәте булсын, менә бу главаның җаваплы каравы. Вакыт кызганыч күп түгел, нәрсә белән төгәлләнде бу? Төгәлләнде, Аллаһка шөкер, ункырга вообще кирмәннәр. Агылама. Димәк, Котлар кабулы сездә андый проблема тумады инде бу очракта, әйме? Камил әфәнде, нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу умартачылык проблемаларын хәл итүдә сезнең нәрсә таян ноктасы барга тиеш? Минемчә, мәгълүмат булу гына җитми, шуннан да бергәләп, принципиаль рәвештә һәм дә күзәтү органнары, һәм дә контроль органнары, һәм дә башка юридик оешмалар бергәләп эшләгәндә генә без ниндидер нәтиҗәләргә ирешәчәкбез. Һаман бер балык башын сөйләүнең мәгънәсе юк. Ел саен агулана, шуңа күрә мисал өчен булса да һәр районда менә күбрәк алынган бер нәтиҗәне күрсәтеп, башкаларга үрнәк иттереп, башкалар әзрәк кенә сакланыр иде, агулаганда кортларның зыян күрүен булдырмас иде. Менә төп нәтиҗә шул. Чыннан да шул умартачылык чәчәк атсын өчен аңа беренче чиратта тиешле шартлар тудырырга кирәктер. Табигать биргән байлыкны саклап яшәсәк иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.